Так, әзерме? Подожди, можно на ушко скажу? Беренче тапкыр ялганлыйсың, икенче тапкыр тоже, өченче тапкыр ыргыт, яме, алтынчы тапкыр тотсын инде. Син моны микрофонга әйтәсең. Гафу итегез, Если пожалуйста. что. А, да? Тизрәк үт, үскәнем, а то тотсаң, добром не кончится. Тизрәк әйдәгез, аннан соң Сабил җырлый. Внимание! Саграк Саграк булыгыз, кызлар. Букет 4 килограмм дип әйтергә тели. Внимание! Бер, ике, өч! Апа. Икенче тапкыр тоже ялганлый. Внимание! Бер, ике, өч! Я, ж, я же говорил. Нинди карга кычкыра анда? Все, давай, әзерлән, әзерлән. Внимание, хәзер серьезно, кызлар, әзерләнегез. Гөлсирин, не подкачай. Бер, Гөлсирин өскә һәм тиз җибәр, ул тота. ике, өч! Өч! Не томи, син кияүгә чыктың, башкаларның да Үләм! алкышлар! Борчылмагыз, туташлар! Сез дә кияүгә чыгасыз, Алла бирса. Нәрсәгә инде ул алтынчы букет? Не говори, коллекциягә. Марсель, әйт әле, зинһар өчен бу букет белән нишләргә тиешләр? Маленький репортаж, репортаж. Чтобы 100% кияүгә чыгар өчен шушы букетны төнге 12-дә яндырасыз да көлен сибәсез. Көлен сибәсез, беләсезме кемгә? Булачак киявегезгә, битенә.